Вышынды тирен язган, и главное, тез генә оқисын, и бірден лишний затлары yoktır. Вот киш турында, зор туран абый язган турында, ол әр кеше, например, Ренат абый пишет, яза, әр кеше үзе бір dünya деп. Туран абый кебекләрендә үзе бір, наверное, бір планета кебек. Türkiye halkına da, bütün üzge illerde bulgan halklarga da. Потом, значит, Ринат абый, мен Хайдар абый турында шул аның тормыш юлын ижадын öğrenip келемін деген шекілде. Сізге инде Хайдар абыйның вот шул дискін хочу передать. Ол біздің ауылныкі, Цүмбәлінікі. Вот. Мен де китапны оқып бітірмедім, Гүлнар оқыды, менің вақытым болмаған, бір екі кіші біз оқыдық. Нәрсе айтарым, біздің бек зор шындай күшлі идеяны көтерелі. Чөнки біздің татарларның, түрки халықларының миссиясы бек қуатлы. Сіз тарихтан білесіз енді, хуннар заманындан түрки халықлар бүтін дүнияны жеңділер, антик дүниясын бітірділер. Шының үшін енді алар яңа эпоханы шығардылар. Аның 800-ұзда Чингисхан келді. Но Чингисханның 100-90-ы түрки милләтләре болды харбисінде. Алар да бүтін дүнияны жеңді, тігі қара дүния крестоносецлар, инквизиция вақытын бітірділер. Аннары енді алар түрки милләтләр, көбісі татарлар, Россияны сақлады. Алар Россияны тізді, дуслаштырды бүтін тігі кішкіне хөкүмәтләрне, мәмләкәтләрне. Аннары аларны сақлады. Шул тігі күнбатыш яқтан хөкүмәтләрдән. Алар енді аны... Китап тұрсын, шуны айтам енді. Чөнки біздің түрки милләтләр бик дуслықта тұрдылар. Бүтін милләтләр, балқарлар, хамысын енді мен аны айтмайым, бүтін Кавказ халықлары, Идел халықлары, Урал халықлары, хамысы исімі болды татар. Бүтін Орта Азия халықлары татар тілінде язды. Сөйләшті да язды. Шуның үшін біз Түркия белән дә біз бик якын булдык. Чөнки хәзер дә бу глобалистик заманында безнең инде дуслык Түркия милләте белән, хөкүмәте белән бик кирәкле эш, чөнки безнең хакыбыз бик зур. Аны ул дөньяны, бу Евразия арасында аны сакларга кирәк. Ну, китап турысында нәрсә әйтәрмен? Ул шундый менә бик матур телдә язылган, шундый бик инде саф татар телендә бик инде матур, инде балла әйтмәсәм дә бик тәмле телдә язылган. Шуның өчен дә мин Төркиядә дә бик яхшы беләм, алар безгә бик якын. Без төркләргә Казан татарлары беренче милләт. Анда инде Тент тарафының Кипрда да беренче милләт. Алар безнең беләләр, бик яхшы беләләр, безнең тарихын да беләләр. Шуның өчен дә бик күп китаплар инде Ринат Сафиевич язган, теге Султан Галиев турысында да алар инде шул зур идеяны күрсәтә. Шуның өчен дә без, мин уйлыйм инде, бу китапларны күп татарлар татарча укый белми. Мин дә татар мәктәбен бетермәдем. Ну, мин аны укыйм, аннары инде тәрҗемә итәм, дигән иде тавышы була. Ул хәрефле белән язылган, чөнки ул катнашмый бу. Чирмешле, әйтмешле язу. Ну, шуның өчен дә бу китапларны без күчерсәк, аудио китапларга biz бик зур эшне эшләрбез. Менә Ринат Сафиевич, ул безнең инде классик булды. Ул китапларны аудио китапларга күчерсәк, ул бик яхшы үрнәк булыр бүтән халыкка. Күбесендә татарларга да үтте. Менә шуны әйтәм. Аны эшләсәк без, бу татар теленә күбесе белер. Аңнар, аннан да укый башлар. Рәхмәт. Кадерле